Саба докыннары телевидениесі жұмға көн шығарылышын башлый. Бүгін 24 май эфирда атна информацион программасы. Студияда мен Райля Галявина эшлем, исәнмесез. Иңелек, иң мөһимнәре турында. Соңғы дәрес, соңғы звонок, мәктәпләрдә бүген соңғы кыңгыраулар чыңлады. Районда гаилә көне, гаилә фестивале белән билгеләнде. Республика районнарының чит телләр белән кызыксынучы укучылары Сабага олимпиадага килде. Мөхәммәд Мәхдиев әсәре буенча төшерелүче «Кеше китә, җыры кала» әсәренең кайбер эпизодлары Бигәнәй авылында эшләнде. Хәзер барсы хакында да тулырак. Соңғы дәрес, соңғы звонок, ник біраз соңламадың. Бу җырның бүген тантанасы. Уку елының ахырына килеп җитүен белгертеп, бүген районыбызның 23 мәктәбендә соңғы кыңгыраулар чыңлады. Район буенча 130 укучы быел 11 сыйныфны, 379 егет-кыз 9 сыйныфны тамамлый. Нәкъ менә алар өчен бу вакыйга бәйрәм тантаналары белән билгеләп үтелде. Шатлыклы да, моңсу да бәйрәм укучылар белән бергә аларның әти-әни, әби-бабай якыннарын да белем йортларына җыйды. Җитәкчелек, мәктәп директорлары, сыйныф җитәкчеләре котлау сүзләрен ирештерде. Имтиханнарга кертелүләре белән котлады. Хөрмәтле әти-әниләр, хөрмәтле укытучылар, бүген барыбыз өчен дә аеруча дулкынландыргыч көн, сабаллашу көне, шыгарлы сыйныф укучыларының яңа олылар тормышына аяк баскан көн. Шушы соңгы елларда инде сез катлаулы гына юл уздыгыз, яңа дуслар таптыгыз, шулай ук характер формалаштырдыгыз. Инде иң мөһиме командада эшләргә һәм максатка ирешергә өйрәндегез. Инде без шушы укытучылар коллективы сезнең белән бик горурланабыз. Сез үзегезне бары тик яхшы якта гына күрсәттегез, үзегезне уңган, булган, акыллы, товфиклы, шулай ук иҗади итеп күрсәттегез. Инде алдагы тормышыгызда да бары тик улларны хөрмәт итеп һәм тарихта бары тик якты гына эз калдырырсыз дип ышанып калам. Хочется поздравить вас всех с этим замечательным днем. В стенах этой школы это второй, последний звонок. А в жизни каждого из человека последний звонок может быть либо один раз, либо два раза. Один раз, если вы окончите школу, после 9 вы уйдете в другое учебное заведение. И второй раз будет в 11 классе, если вы надумаете 9 классы прийти в 10-11 класс. Какой бы вы выбор ни сделали, всегда помните, что в зале сидят взрослые, которые вложили в вас частичку своей души, мудрость, знания свои. Поэтому берегите тот багаж, который вы получили. Перед вами испытания, и пройдите испытания достойно. Всегда помните, что у вас знания есть. Главное, умейте их применить. И знайте, что ваш головной мозг, он универсален. И там так много знаний. Просто нужно сконцентрироваться и достать. Поэтому хочу, чтобы вы получили замечательные, отличные отметки на экзаменах, потому что ОГЭ-ЕГЭ это не страшный зверь. Это всего лишь испытание. Испытаний, каких будет в жизни вашей, очень много. И помните, рядом с вами замечательный коллектив учителей и ваши любимые родители. Бүген безнең Саба урта мәктәбендә, безнең районыбызда шундый матур, кызыклы, рәхәт бәйрәм. Чын күңелдән, үземнең исемнән, башкарма комитет исеменнән, шулай ук ЗАГС бүлеге исеменнән бәйрәм белән тәбрик итәм. Бүген Саба урта мәктәбендә 20 укучы 11 сыйныфны тамамласа, районыбыз мәктәпләрендә 11 сыйныфны 130 укучы, 9 сыйныфны 379 укучы тамамлый. Әлбәттә, барыбызның да теләгебез бер генә, безнең балаларыбыз бәхетле булсын. Һәм үземә сүз бирүдән файдаланып, Саба урта мәктәбе укытучыларына, һәрбер мәктәптә эшләүче һәрбер кешегә балаларыбыз исеменнән, әти-әниләр исеменнән чын күңелдән зур рәхмәтемне дә белдереп китәм. Без сезнең алдыгызда баш иябез. Бик кызыкландыргыч көн бүген. Балалар өчен дә, укучылар өчен дә, әти-әниләр өчен дә. Инде 9 ел үткәнен сизми дә калдык. Әле кайчан гына нәни кулларына тотып, балаларны мәктәпкә китергән. Инде менә буй җитеп, шундый матур бәйрәмгә килеп җиттек. Аллага шөкер. Әле алда имтиханнар бар, аларны да үз сагына уңышлы тапшырып бетерсә, Алла бирсә,
кире бу мәктәпкә әйләнеп кайтырга исәбебез. Инде 1-нче сыйныфка бара минем улым. Алла бирсә. Инде мәктәпне тәмамлап китүче балаларга уңышлар, теләгән йортларына укырга керсеннәр, теләгән эшләрендә хезмәт итсеннәр, намуслы булсыннар, сәламәт булсыннар, бәхетле булсыннар һәм үз әти-әниләренә, үзләренә китермәсеннәр. Шушы яңа мәктәптә 2 ел гына укысак та, без шундый дуслаштык. Класста 20 бала идек. Барлык классташларыма рәхмәт әйтәсе килә. Шундый якты йөрәккә җылы кешеләр, рәхмәт әйтәм. Алла бирсә, Петербургка укырга керергә уйлыйм. Киләчәктә барлык классташларыма 9-нчы классларга уңышлар телим. Bugün bizim Sabah Gimnaziyasında bir zor bayram. 92 okuşumuzdan çıkarılış bayramından yıldık biz. Amalarının indi 27'si 11. sınıflardan 65'i 9. sınıf okuşları. Biz okuşlarımızga baradik ok yıllarına tilimiz. Onlar bizden turmuşumuzda bir zor iz kaldırdılar. Gimnaziyamızın 99 yıllık tarihi var. Hem şu şundalarının yaptığı iz kaldırlarına biz bir şartız. Onlar okuda da aktif oldular. Spor oyunlarında da bir tırış buldular. Bir zor kubuklar bilen neticeli çıkışlar yapıp koydular. Hem indi biz onlarga bugün indi motor çıkış yapıp alga taba dilegen oku yurtlar imtihanlarını yaxşı verip dilegen oku yurtlarına urnaşıp bizni suyundurup turularin ilkinlerimizge jamiyatga faydalı işler bulularin dilimiz. Шығарылыш сыйныфларының бердәм дәүләт имтиханнары 21 май көненнән старт алды. Алар 14 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Алда исә егет-кызларны мәктәп белән саубулашу кичәләре көтеп тора. Ул 28 июньгә планлаштырылган. Имтиханнарда зур уңышлар, тормышларында ак юллар телик без балаларга. Байлар Сабасының сәләтле балалар мәктәбендә Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Минаханов призына инглиз теленнән олимпиада булып үтте. Элегрәк мондый олимпиада математика фәненнән үткән иде. Инглиз теленә гашыйк мәктәп укучылары белән без дә аралашып кайттык. Today I came to an English Olympiad. I would like to take first place here. Халыкара тел булып саналган инглиз телен хәзерге заман укучылары тирәнтен үзләштерә. Байлар Сабасында олимпиада беренче тапкыр гына уздырылса да, географиясы шактый киң. Күрше-тирә шәһәр, районнардан тыш хәтта Киров өлкәсе, Удмуртия республикасыннан килүчеләр бар. Балалар әти-әниләре, укытучылары озатуында. Без беренче тапкыр шунда килдек. Аз генә волнуемся. Лейла безнең 78-нче лицейда укыйм. Пушкин лицей Яршалы шәһәрендә. Нинди уңышлар синең? Мондый олимпиадаларда катнашырга яратасың? Мин республиканская олимпиадада 2нче урын алдым. Бу елда Балалар английскийне яраталар. Без бик күп олимпиадаларда катнашабыз, конкурсларда катнашабыз, төрле регионнарга йөрергә тырышабыз. Соба бик ошый, бик матур поселок. Ир-егетләр генә белем алучы Казанның 7нче номерлы сәләтле балалар лицейы укучылары үзләрен ышанычлы тота. Чөнки инглиз теле буенча белемнәре дә, уңышлары да бар. Үзен сынарга 7 егет килгән. Мы приехали из Казани, лицей-интернат для одаренных детей номер 7. На эту олимпиаду встретили очень хорошо. Все объясняют девочки. Бunda жеңгә килдек инде. Бүтән акчамны алып китәбез. Мондый олимпиадаларда җиңгәнегез бармы? Бар. Лицей-интернат ул шундый актив. Монда башлык гына кешеләр укыйлар. Вот шуңа күрә без монда җиңгә килдек инде. Английский важно, и вот во всем мире есть люди, которые разговаривают на английском. И я считаю, что важно изучить английский язык, чтобы общаться с другими людьми и понимать их, в чем их проблемы, и рассказывать про своих проблем. Чараны оештыручылар район башкарма комитеты, КФУның филология һәм мәдәният ара коммуникация институты һәм сәләтле балалар мәктәбе. Барлыгы 284 укучы теркәлү аша үтте. Без апрель айында шушындый ук масштабта математика фәненнән олимпиада үткәргән идек. Инде менә сораулар күп булгач, инде кызыксынучылар күп булгач, инглиз теленнән дә шундый олимпиаданы үткәреп карарга булдык. Математика фәненнән олимпиада вакытында инде безнең барлыгы
10 районнан килгәннәр иде, ә бу инде инглиз теленнән безнең инде география үсте, артты дип әйтергә кирәк. Инде безнең 16 районнан, үзебезнең Татарстан 16 районнан катнашучы һәм инде күрше-тирә регионнарында килүчеләр бар. Олимпиада ирекле, монда ниндидер сынаулар, тестлар үтеп киләсе түгел. Бу исә мондый чаралардан курыкмаска, ышанычны арттырырга да сәбәп булып тора. Балык бистәсенең яңа Арыш урта мәктәбе укучылары да шуны истә тотып, күпләп килгән. Английскийны мин яратам. Шуңа күрә килдем Олимпиадага английскийдан. Миңа английский ошый. Һәм минем укытучым Гөлнур апаны да мин бик каты яратам. Мин инглиз телен яраткан өчен бу Олимпиадага килергә булдым. Мин уйлыйм, инглиз теле хәзер бөтен җиргә мөһим дип. Мин үзем бүген җиңәргә телим һәм үземнең белән бөтен дусларым җиңсен дип. Олимпиадага 4-нче, 5-нче, 6-нче, 7-нче сыйныф укучылары кертелде. Казан федераль университетыннан килгән педагоглар барысында инглиз телендә аңлатты, үзара аралашу да шундый тәртиптә. Биремнәр катлаулы булса да, күрше Кукмара районы Зур Кукмара урта мәктәбеннән килгән Әмин Мәҗитов аны җиңел башкарды. Бүген ул бүләкләнүчеләр арасында булуы белән бәхетле. Для меня английский язык очень интересный, так что мне очень нравится в этих олимпиадах участвовать. Я вот хожу на районные олимпиады и в Казань на олимпиаду хожу. Большинство этих казанских олимпиадах я призером стал. И в следующем году надеюсь на победителя. Җиңүчеләрне бүләкләү тантанасында район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илнур Кыддусов катнашты. Һәр сыйныф буенча җиңүчеләр ачыкланды. 3нче урын алучылар 2, 2нче урын алучыларга 3, 1нче урыннарга 10 000 сум күләмендә акчалата бүләк тапшырылды. Барлык укучылар да катнашучы сертификатына ия булды. Бу атнада Ямле Саба яр буенда районыбыз мәктәпләренең фән олимпиадаларында җиңү яулаган укучыларын, укытучыларын, әти-әниләрен бүләкләү тантанасы булды. Аеруча шунысы сөенечле, олимпиадаларның республика этабында җиңү яулаучы укучылар саны арта бара. Быел бөтен Россия этабында җиңү яулаган, призер булган халыкара олимпиадалар җиңүчеләре турында алдагы хәбәребездә. Кеше гомере мәктәп юлы аша моңлы бер җир кебек сузыла. Шуннан да мәктәп усагасыннан алынган белемнәр кеше аңында мәңгегә уелып кала. Нәкъ менә беренче уңышлар да мәктәптә салынган сукмактан башлана. Никадәр генә белем тупласаң да берсе дә артык түгел. Бигрәк тә хәзерге мәгариф системасын атлап түгел, йөгерә-йөгерә үскән чорында. Һәр фән кирәкле, туган телдә, рус телендә, математикада, химия, физика, тарих һәм башкалар да. Чарада катнашучыларга Саба муниципаль район башлыгы Рәис Миннеханов рәхмәт сүзләрен җиткерде. Бу олимпиадага әзерләнү күп еллар тырышлык аркасында гына шундый нәтиҗәләр бездерсәң дә сез булдырасыз, молодцы, сезгә бик зур рәхмәт. Беренчедән, әти-әниләр сезгә рәхмәт. Дөньяга шундый балаларны тудырып, аларга тәрбия биреп, белем биреп, һәм инде менә укучыларыбыз үзләренең белгәннәрен шушы укучыларга биреп, шундый нәтиҗәләргә килделәр. Бергә булганда гына шушындай уңышларыбыз бар. Елдан-ел зур нәтиҗәләр, аның уңышлары ул сезнең ел саен үз истегездә беренчедән укытучылар хөрмәтле эшлисез һәм инде шушы балалар белән бергә шундый зур уңышларга җитәсез. Дөрес әйтергә дә кирәк. Ул республикада инде бала санына олимпиада алган урыннарны карасак, сез республикада беренчеләрдән. Узып баручы уку елында республика һәм бөтен Россия фән олимпиадаларында укучылар барлыгы 189 урын алган. Шуның 5-се Россия күләмендә. Аларны, әти-әниләрне һәм укытучыларны Рәис Миннеханов котлады. Грамота, дипломнар, укучыларга акчалата бүләкләр тапшырды. Олы Кибәче урта мәктәбе укучылары Альмир Бәшәров һәм Рәнис Мөбәрәкҗановлар бөтен Россия олимпиадаларының региональ этабында тормыш иминлеге нигезләре фәненнән призерлар. Ә мәктәпнең тагын муниципаль этапта 3 җиңүчесе, 7 призлы урыны бар. Без аңа тырыштык, әзерләндек. Мен башта мәктәптә 1-2 ай, спортзалда менә әйберләрен тизеп, инде препятствияларын тизеп, шуларны үттек башта. Теорияны да өйрәндек, китаплар укыдык төрле-төрле, менә шул обыжы белән бәйле 6нчы класстан алып 11нче класска хәтлек. Алар бөтенсә кирәк булды инде. Рәхмәт Раила абыйга, менә ул безгә дөрес материаллар бирде инде, дөрес юнәлеш. Әти-әниләргә рәхмәт. Аларның да зур өлеше кергән бу җиңүгә.
Мен инде 9-нчы класстан бирле әзерләнәм моңа. Иң башында бик авыр белмик, каян информация Азалия муниципаль этапта химиядан жеңүче, татар теленнән призер, Татарстан тарихыннан һәм рус теленнән призер, республика олимпиадаларында Татарстан тарихыннан призер. Сәхнәгә Азалияның укытучысы Ибраһимова Миләүшә Гафур кызы һәм аның әти-әнисе Раилә һәм Рамил Тимербаевлар чакырылар. Хаванда кулланып, шулай олимпиадаларда урын алдым. Укыту дәврендә бик күп олимпиадаларда катнаштым. Ләкин мен физкультурадан гына укытайм. Физкультурадан да бик күп урыннарым булды. Хәтта Россиядә җиңүче булып та чыкты бер укучым. 19-нчы елны җиңүче булды. Һәм шундан соң ОБЖ фәннәре бирделәр. Әкренләп беренче елда ук мин республикада беренче урын алдым бер кыз белән. Һәм шуннан соң менә 3 ел рәттән инде минем балаларым республикада урын ала. Менә бу мәсәлән үземнең малай 3 ел рәттән инде 9-нчы, 10-нчы, 11-нчы классларда республикада урын алды инде. Бу үзем Башаров Альмир әле безнең беренче тапкырдан катнашты. Һәм шулай ук республикада призлы урынга лаек булды. Саба урта мәктәбе укучылары олимпиадларда бик күп урыннар алуга ирешкән. Муниципаль, республика, региональ этаплардан кала бөтен Россия йомгаклау этабында 4 призер әлеге мәктәпнеке. Байлар сабасыннан Хуҗиннар гаиләсе өчен уку елы икеләтә уңышлы. Аларның 2 улы да олимпиада җиңүчеләре. Һәр кеше дә үз баласы белән горурланган төсле, без дә менә малайларыбыз белән бик горурланабыз. Алар гел уку өстендә генә түгел, спортка да йөриләр, улым менә волейболга йөри, икенчесе биатлонга йөри, футболга йөри. Үзебез дә спорттан ерак түгел инде без. Без олимпиадаларга бик серьезно карыйбыз, дәресләр калдырмаска тырышабыз. Безнең һәр суббота, һәр воскресенье физкультурадан, ОБЖ фәннәреннән тренировкалар куялар. Идән инде эш булса дагы, алар һәр вакыт biz аларга условия создавать итәбез инде, анда барырга, катнашырга. Рәхмәт менә оештыручыларга, район җитәкчеләренә. Безнең беренче ел гына түгел, biz инде 4-нче, 5-нче ел шушында киләбез. Һәр вакыт күчтәнәчләр белән, балаларга конвертлар белән кайтабыз. Район җитәкчебезгә рәхмәт. Мәгариф җитәкчеләренә бик зур рәхмәт белән инде матур бәйрәм оештыралар. Балаларга күңелле, аларга инде җиңүе бер күңелле булса, конверты икенче күңелле бит инде. Бик зур рәхмәт Саба урта мәктәбенә. Балаларны инде эш бар, бүтән сөнәдә катнаштырырга тырышабыз. Һәр даим күмәк эшлибез. Шуңа күрә без чын күңелдән шат, моның астында зур хезмәт. Физкультурадан бик авыр булды. Һәр көн әзерләнә идек дәресләрдән соң. Суббота, воскресенье килә идек. Авыр булды инде. Мин биология белән геологиядә район күләмендә призер булып калдым. ОБЖ белән физкультура фәнендә республика күләмендә призер булдым. Хәтта физкультурада бөтен Россия ярышында да призер булып калдым. Тырышасың икән, бөтен әйбергә өлгереп була инде бу дөньяда. Иң главное тырышлык булса, желанием була икән, бөтен әйбердә була. Шул дәресләрдән соң калабыз, ял көннәре киләбез. Каникулда да бер дә ял иткән юк инде. Укытучыларга зур рәхмәт, безне гел түзеп әзерләткән өчен без аларга бик рәхмәтле. Бәйрәмдә район һәм республика олимпиадаларында иң күп җиңү яулаган мәктәпләр дә билгеләнде. Саба урта мәктәбе, Сабаның сәләтле балалар интернат мәктәбе иң күп җиңүчеләре белән горурлана. Шулай ук Измә урта, Түбән Шытсу төп, Симет урта, Мишән төп мәктәпләренең дә уңышлары зур. Олимпиада хәрәкәте районда инде киң колаш алып бара. Соннар елдан ел артты. Матур гына күрсәткечләр. Бу инде һәр хәлдә шушы мәктәптә эшләүче укучыларның тырыш хезмәте, укучыларның һәм әти-әниләрнең хезмәте. Аларга аның өчен барысына зур рәхмәт әйтеп китәс килә инде. Алга таба да уңышлар тагы да күбәйсен дигән теләктә калабыз. Бәйрәм җыр-моң, бию чыгышлары белән үрелеп барды.
Май айының якты бәйрәме халыкара гаилә көне районыбызда да зур чаралар белән билгеләп үтелде. Шуларның берсе яшьләр үзәге тарафыннан оештырылган гаилә фестивале. Бу көнне яңа гаилә барлыкка килү шаһитләре дә булдык. Инде стажлы гаиләләрнең үзара көч сынашуларын да күзәттек. Күңелле мизгелләрне бергәләп яңартыйк. Безнең хәбәр. Фаяз, Фания, сез гомерегезнең иң гүзәл мизгелләрен кичерәсез. Кулга кул тотынып, бәхет капкасыннан керәсез. Мул тормыш символы булган икмәк сезгә гомерлек юлдаш булсын. Бер-берегезгә узып торыгыз. Күпреп пешкән ак калач гаиләне бер табынга җыя. Менә бүген бу зал тутырып килгән райондашларыбыз яңа барлыкка килгән гаиләнең олуг шатлыкларын бүлешкән кунаклар сафында. Олышыңар авылыннан Ания Ахунҗанова белән Фаяз Садыйковларның никахлары законлы рәвештә рәсмиләштерелә. Алар бу мөһим көннәрен гаилә фестивале кысаларында үткәрергә карар иткәннәр. Район бәйрәме Садыйковлар өчен дә зур бәйрәм булып истә калачак. Безне зурлаганнары өчен, безне хөрмәтләгәннәре өчен бик зур рәхмәтебезне белдерәс килә. Инде барлык гаиләләрдә исән-сау бер-берсен аңлап, тигезлектә мотор иттереп яшәргә насип булсын дигән теләктә калабыз. Без инде кичкенәдән үк бергә уйнап үскән, бер авылдан. Шулай мәктәптә үк бер-беребезгә күз атып йөргәннән соң, инде армиядан да мин аны көтеп алдым. Шушы гаилә елында без кавышырга булдык. Фаяз инде ул безнең мәктәптә укыта. Олышыңар авылында шулай ук. Хәзер бу ел үзем дә укып бетердем. Алла бирсә, бу ел Сабага эшкә кайтырга дип торам. Инде авылыбызны, районыбызны үстерүдә үзебезнең өлешебезне кертергез дип уйлыйм. Бергә уйнап үскән авыл яшьләренең дуслыклары мәхәббәткә әверелеп 4 ел сынау узганнан соң алар мәңгегә бергә булырга карар итәләр. Гаилә булып яшәргә дигән җитди карарга киләләр. Ике яклы ризалык никах рәсмиләштерүче дәүләт вәкиле өчен иң мөһим сүзләр. Риза. Киявенең җавап бирүен сорыйм. Риза. Ризалык куллар куеп ныгытылды. Тугрылык символы пар балдаклар алышып, ике йөрәк якыннары һәм райондашлары каршында кавышып та куйды. Алар бүгеннән Садыйковлар гаиләсе. Моны раслаучы төп документлары кулларында. Хәерле сәгатьтә гаилә дигән озын юлга аяк басуның олы шатлыкларын бүлешеп, башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов сүз алды. Район исеменнән гаилә көн күрешендә кирәкле булган зур бүләкләрен тапшырды. Районыбыз җәмгыятебез алдында лаеклы гаилә булырсыз дигән теләкләр, ак юллар сезгә, ак бәхетләр, бер-берегезне тыңлап, аңлап, сабырлык белән тигез күп матур итеп яшәргә сезгә. Инде шушы көнне матур хатирә итеп сез Аллаһка тормышыгызда искә алырсыз дип уйлыйм. Һәм инде балаларыбызга, кызларыбызга шулай сөйләрсез дип уйлыйм. Тормыш баллы, татлы мизгелләр белән үрелеп барсын дигән изге теләкләр белән яшьләр чәк-чәк кабул итеп алдылар. Әлбәттә, янда, янәшәдә әти-әниләр булганда гомер итүләре күпкә җиңелрәк. Шуңа да Ания белән Фаяз тәмле күчтәнәч белән иң элек әти-әниләрен дә сыйладылар. Алар үз чиратында шушы балалар кеше булсын диеп, үз тамакларыннан өзеп тәрбияләделәр бит үзләрен. Ә бүген менә шуның татлы җимешләрен татыйбыз диләр. Без менә шу матур район күләм үткән гаилә бәйрәмнәрендә бүген катнашабыз һәм катнашуның төп сәбәбе без җәмәгатем Илбера белән яши башлаганыбызга 22 ел. Шушы 22 ел дәверендә матур итеп яшәп, матур кызлар, матур уллар үстердек. Инде шушы бәйрәмгә безне зурлап чакырганнар иде. Район күләме җитәкчеләр менә бүгенге көндә шушы Саба районы җитәкчеләре белән шушындый гаилә елында гаилә бәйрәме үткәрәбез. Без бик шат, безнең менә үзебезнең уртак җимешебез, кызыбызны үзебезнең авыл егетенә Фаяз Садыйковка тормыш иптәшенә җибәрәбез. Шулай матур иттереп, гаилә елында матур иттереп яшәсеннәр дип теләп калабыз. Бик матур гаилә, Аллага шөкер. Бүгенге көндә 3 бала тәрбияләп үстердек. Бүген дә әйткәнебезчә, олы кызыбызны олы тормыш юлына озатабыз. Бик матур чарада катнашырга туры килде безгә. Без бик шат. Аларга исәнлек, саулык, тигезлек, гаилә бәхете телибез. Бер-берсен яратып, озак еллар яшәргә ясын.
Безнең өчен инде бүген бик матур, бик истәлекле көн. Улыбыз Фаяз белән инде хәзер кызыбыз Аниянең законлы никахлашу көннәре. Бу безнең өчен бик олы сөенеч, куаныч һәм бик олы вакыйга. Biz инде менә шушы вакыйганы, менә шушылай район күләмендә билгеләп үткәч, ул безгә бигрәк тә күңелле, бигрәк тә күңелгә ятышлы булды инде. Без инде балаларыбызга чын күңелдән бәхет телибез. Аларның гаиләләре ныклы булсын, бәхетләре булсын, исән-сау булып, безнең йөзебезгә кызыллык китермичә, матур итеп яшәргә язсын. Бүген менә безнең өчен бик шатлыклы вакыйга. Улыбыз Фаяз белән кызыбыз Аниянең законлы никахларын рәсми рәвештә тергәү бәйрәме булды. Без моңа бик сөенәбез әлбәттә. Менә Россиядә гаилә елы буларак та бигрәк тә истәлекле күңелгә кереп кала торган көн, аларның кавышуы еллары күңелгә кереп кала торган булды. Без үзебез менә тормыш иптән Фәридә белән 29 еллык гаилә корып яши башладык. Бик матур яшәдек, машалла, шөкер, моннан соң да матур яшәргә язсын. Шулай ук балаларыбызга да шундый матур тормыш кичерергә язсын. Матур балалар үстереп, безне сөендереп, алга таба сау-сәламәт булсыннар, матур яшәргә язсыннарга. Без бик шат. 5 авылны берләштергән Олышыңар авыл җирлегендә бүгенге көндә 171 гаилә яши. Һәм авылларның киләчәген менә шушы гаиләләрнең үз нигезләрен булдырып, балалар үстереп яшәүе өметле итә. Яшь гаиләләр теркәлеп торуы аеруча куандыра. Тик саннары гына куандырмый. 2024 елның үтеп баручы 5 аена Садыйковлар беренче теркәлгән пар. Җирлек башлыгы Алмаз Гарипов бүген шуңа да бик шат. Biz bik şuat şunday barlar kavuşkanlar. Onlar ikisi de bik matırlar, subhanallah. Kustimensin, Ediyanileri, Sadıkovlarda, Ahuncanovlarda bik örnek, bik tertipli simya avullar. Onlardan her vakitte da biz örnek etip koyarız jirlikte. Şimdi yaşara gelgende siz de şunday matır gayle bularsınız hep şarıp balağız. Vak yollar sizge isenlik, sağlık, selametlik dilimiz. Matır bağlar üstüne Ediyani izlerini süyündürüp yaşayız. Рамил Мәбәрәков мәктәп директоры буларак шулай ук авылларның киләчәге сагында тора. Яшь гаилә аның өчен сабыйлар туу демографик күрсәткеч белән күзаллана. Шуңа күрә Садыковларга күп балалар үстерегез дип теләде ул. Әле кичәгенә кебек безнең Фаяз белән Ания мәктәбебезне матур гына итеп тәмамлап чыгып киткәннәр, алар безнең күз алдында үскән укучылар, яшьләр инде укыган вакыттагы үрнәк булып тырыш укучылар булып, төрле чараларда актив катнашып, матур итеп мәктәпне тәмамладылар. Менә бүгенге көндә дә Фаяз Фәнәүле булып безнең мәктәбебездә физик тәрбия дәресләре алып бара, матур гына, уңышлы гына. Инде менә шушы бүгенге матур бәйрәмегез белән сезне укытучылар коллектив исеменнән, укучылар исеменнән, үземнең исемнән чын күңелдән котлыйм. Алга таба да менә ничек матур итеп уңышлы яшәдегез, эшләдегез, укыдыгыз. Киләчәгегез дә шундый матур булсын, бер-берегезне аңлап, бер-берегезне санап, яклап, бер-берегезне яратып, матур итеп яшәргә язсын сезгә. Менә шундый матур теләкләр күп кунаклар каршында рәсмиләштереп барлыкка килгән Садыковлар гаиләсе тормыш юлы бүгенгедәй күңелле вакыйгаларга бай булсын. Алга таба яңа табадан төшкән гаилә райондагы гаиләләр белән бергә бәйге сафына басты. Гаилә фестивале районыбызның төрле стажлы гаиләләрен көч сынашырга да җыйды бит әле бүген. Бу яшьлек яшьләр үзәгенең гаилә җылысы проект кысаларында оештырылган беренче проектлары. Biz шын күңелдән ышанабыз, сезнең гаиләләрегез тотрыклы булыр дип, һәм сез балаларга дөрес тәрбия бирергә шушы чара ярдәм итер дип. Менә төп максаты шушы. Күп нәрсә эшләргә була, күп нәрсә эшләргә мөмкин, ләкин şu ailelerimiz topluluk bulub, aileler küp bulub, ayrılmış yerlerden matur tatlı yaşamak için bu küp güç sanıyor elbette ailede, şuşunday çağlar uzdurada biz hazır.
гаиләләр дә әзер. Иң беренче бәйге ир-атлар әтиләр өчен. Сабыйны биләүгә төрү җиңелләрдән түгел. Бу эш вакытка түгел, сыйфатка карап бәяләнде. Жюрига күңелле моментлар да күп булды. Әле ярый монда биләүдә курчак тик ята. Әтер сабый итеп күзалласак, кайберләрендә әйдә бу урында көлеп кенә куябыз. Һәр эшнең үз остасы була дигәндәй, менә хәзер безнең хатын-кызларыбыз, әниләребез өчен бәйге. 5 минутта камыр җәеп тукмаш кисүдә сыналу. Катнашучылар дәррәү эшкә кереште. Уклаулар кулларында биеп кенә торды. Пычакларга күз иярмәде. Бездә килен тукмашы дигән йола бар. Шуңа беркемдә сер бирми. Ни дисәң дә, тукмаш кисү һәр хатын-кызның белгән эше. Комиссия бәя биргәндә аның юкалыгына 3 см тирәсе озынлыгына игътибар итте. Бәйге катнашучысы Рәзина Абдуллина вакытка сыешып, икенче булып эшен төгәлләде. Барлыгы 5 минут вакыт бирелгән иде. Мин инде вакыт буенча икенче кисеп бетердем. Гаиләбездә тукмашны бик яратабыз. Рәсен дә кисәбез, юкасын да кисәбез. Чөнки безнең ризыклар бик күп төрле. Балаларым да бик ярата, тормыш иптәшем дә ярата, гаиләм дә ярата. Шул туганнарым, иптәшем белән инде 7 ел бергә торабыз. Бер малай, бер кыз үстерәбез. Улы малаем Рамазан исемле, аңа 7 яшь була. Кызым инде безнең Сәминә исемле, аңа 4 яшь. Безнең инде гаиләбезнең кызыклы әйберләре инде ул. Без бер-беребезне шул хәтле яратабыз, хөрмәт итәбез. Беренчедән, икенчедән инде мин үзем Сәминә белән бик җырларга яратам. Иптәшем белән инде минем малаем бер-берсенә каршы тренировкаларга барып футбол уйныйлар. Менә шул безнең үзенчәлек, без сәнгатьтән, алар спорттан. Районыбызда яшьләребезгә, үзебезгә менә гаилә буларак бик күп ярдәм бар. Менә без узган елны җәйлектә шушы яшь гаилә дигән проектка кереп, шунда инде кирәкле документларны тапшырып, шушындый безгә зур суммадагы акча биреп, без үзебезгә үй алдык. Бик зур рәхмәт. Рәхәтләнеп шунда яшәп ятабыз. Багар үстерәбез. Бик зур рәхмәт. Бөтен мөмкинлекләр дә бар. Исән-сау булырга язсын, сау-сәламәт булырга язсын, матур итеп яшәргә язсын. Әйе, районыбызда төпләнеп калган яшь гаиләләргә юнәлдерелгән күп программалар гамәлдә. Көнкүреш эшендә, ял эшендә чаралар үтеп оештырылып тора. Иң мөһиме катнашырга, үз-үзеңне сынарга кирәк. Менә бүгенге очрашу да шуның мисалы. Бәйрәм истәлеге итеп һәр гаиләгә агач утыргычлар бүләк ителде. Табын артында аралашу белән һәркем тагын да якынайды. Җырлар бүгенге белән сагындырган, инде кайтмас балачакны очраштырды. Кеше китә, җыры кала. Татарстанның халык язучысы Габдулла Тукай исемендәге Татарстан дәүләт премиясе иясе Мөхәммәд Мәхдиевның шушы исемдәге әсәре буенча Татарстан яңа гасыр телеканалы Ватан 21 гасыр кинокомпаниясе белән берлектә фильм төшерә башлады. Бу көннәрдә төшерү төркеме Теләче районында эшли. Узган атнада сериалның берничә эпизодын безнең Саба районы Казанчы Бигәнәй авылында төшерделәр. Урында безнең иҗат төркеме дә эшләде. 192, кадр 1, дубль 1. Приготовились. Тишина. Готовы. Начали. Узган җомгада 20 сериядан торачак фильмның иң җаваплы, авыр саналган эпизодлары Казанчы Бигәнәй авылы зиратында, тирә-якка мәгълүм булган Ишан хәзрәт каберлегендә төшерелде. Бу урын юкка сайланмаган. Әсәр Бөек Ватан сугышы чорындагы авыл тормышын, кешеләр язмышын сурәтли. Шуңа да һәр деталь тәңгәл килергә тиеш. Кием салымда, эш кораллары әйләнә тирә мөхиттә. Гомумән, әле бу Татарстан яңа гасыр каналының беренче шундый зур масштаблы фильмы тарихи яктан караганда. Нәкъ бу тарихи фильм бит инде. Монда теге бу сугышка хәтле һәм сугыш елларында, сугыштан соңгы еллардагы татар халкының, татар авылының тормышы бит инде күрсәтелә, энциклопедия шикелле. Без тырышабыз шул дөреслекне күрсәтергә. Салам түбәле өйләр, чабаталы бабайлар, бишмәтле егетләр дип әйтик инде. Без бүген төшерәбез Саба районы Бигәнәй авылында, борынгы зиратта. Бу бик борынгы зират. Бездә монда җәлеп итте шушы иске кабер ташлары, аннары таш дивар. Без инде искелекне әйтәбез, ләкин менә яңа әйберләрдә күп, без аларны белән капладык инде, коймалар, ниләр белән. Чөнки бөтен җирдә хәзер заманча бит инде. Кая керсәң профнастил, кая керсәң заманча оградалар.
Біз менә шуңа күрә бик рәхмәтлебез Саба районы хакимиятенә, аның җитәкчесе Рәис Нургали улы Миннехановка. Безне монда бик яхшы каршы алдылар. Сатыш авылы җирлегенә, бигәнәйләргә менә булышалар. Бөтен яктан безгә менә 2 кабер ясыйбыз бүген. Төшерелүче сәхнәнең асылы олы кайгыны ачып салу, чөнки көтеп алынган зур шатлык авыл халкы өчен зур борчуга әверелә. Күпне күргән Шәйхи карт җиңү куанычын ишетү белән вафат була. Берничә көн ара белән энесе Хәкимулла да алган яраларыннан мәңгелеккә күзләрен юма. Бу сәхнәне төшерү өчен Һава торышыда сериалны төшерүчеләр өчен эшләде. Авыр болытлар җиргә салынган, кыяр кыймас кына яңгыр тамчылары төшә. Әйтерсең дә табигатьтә кайгы уртаклаша. Да бик авыр, бик фаҗигале сәхнә, аның 4 яшьлек малае да катнаша. Ул 4 яшьлек малайны менә теләше җигет уйный инде. Раян Фатхрахманов, Айдар Фатхрахманов малае. Шуңа күрә монда артистлар да теләшедән, сабалар теләшеләр дип әйтик инде. Александр Далматовның бу 3нче тулы метражлы фильмы. Беренчесен узган ел төшерсә, анысы да бик ватан сугышы чорын сүрәтли. Икенчесен әле бу сезонда гына эшли. Әлмәт театры өчен Фәхрине үтереп ташладылар әсәренә киноспектакль әзерли. Хезмәтләрендәге тема аша ул хәзерге буынга шул чорда яшәүчеләрнең күргән авырлыкларын күрсәтергә тели. Бу фильм миңа калса безнең халыкка, безнең тамашачыга бик кызык булачактыр. Чөнки безнең тамашачы мондай әйберләрне ярата. Монда бит сугыш кына түгел, монда бит төп әйбер гаилә проблемалары. Килен кайнана мөнәсәбәтләре, ир-хатын мөнәсәбәтләре, бала-ата мөнәсәбәтләре дип әйтик теге. Анда мәхәббәт та бар, ызгыш талаш та бар, төрткәләш та бар, фаҗига да бар, көлкеле хәлләр дә бар инде. Шуңа күрә менә монда тормыш үзе. Мин шуңа күрә әйтәм инде, бу фильмда теге менә бик шәп яки бик начар геройлар юк, монда кешеләр генә бар. Аларның ялгышлары да бар, хаталары да бар. Яхшылыклар да бик күп. Ну алар менә әйтәсе килә шушы безнең әби-бабайлар, бабайларның әти-әниләре шундый авыр елларны үтеп, менә нәрсәгә дә карамастан яшәгәннәр бит инде. Шуңа күрә без аларның шулда бер яктан матур да, батыр да, фаҗигале дә, гыйбрәтле дә, фидакар язмышын күрсәтергә тиешбез. Аннары аерым әйтәсем килә менә шул сугыш елларындагы хатын-кыз хезмәте турында. Алар бит күтәреп орлык та ташыганнар, сукалаганнар бит. Нәрсәгә дә эшләмәгәннәр. Колхозларны күтәргәннәр бит инде. Балалар эшләгәннәр. Шуңа күрә бу аларның тормышы. Без бүген аларны әйтә алмыйбыз. Менә алар шундый икенче булганнар дип. Алар ничек бар, менә шулай яшәгәннәр инде. Без аларны менә шулай хөрмәт итәргә тиешбез. Фильмда республиканың төрле театрларында эшләүче артистлар катнаша. Шуларның берсе якташыбыз Кәрим Тинчурин театры артисты Рөстәм Гайзуллин һәм Галиәскәр Камал театры актеры Олег Фазылҗановлар. Минем бу әсәрдә Захри дигән образ. Бу элек Шәкүр караклыкта йөргән атурлаучы ул. Инде соңында инде менә авылда армиядән бармас өчен качып, менә шундый тискәре роль уйнарга туры килә. Мин аны һәр хәлдә тискәре иттереп уйнамам инде. Чөнки нәрсә әйтсәк тә, сугыштан бөтен кешегә бик барасы килмәгән сугышка. Менә шушы тәмәке сулары эчеп, колагына әйберләр үрдертеп, авыл халкы бик яратып бетерми, менә шундыйны гәүдәләндерергә туры киләчәк. Ничек килеп чыгарансыз инде Аллаһ Тәгалә кулында әйбәт булыр дип торабыз. Алла бирсә, мондый киноларның әле төшкәне юк иде дип әйтергә була. Бер өч аяклы ат дигән Айдар Хәлим буенча төшерелгән иде инде кино. Ул сугыш темасы түгел. Бу безнең менә бу кинода мин чагылыш күрәм шушыны, безнең татар халкының монда жаны да, теле дә, моңы да, бөтенесе дә килеп керәчәк менә шушы кинога. Әүвәл күптән кирәк инде мондый. Мөхәммәд абый Мәгдиевнең әсәрләре бик җырлап бара торган, җырлап укыла торган әйбер. Бу әйберсе әлбәттә кино өчен авыррак. Сүздә юк, менә анысы инде режиссер кулында, без инде режиссерның артистлары, кушканны эшләүчеләр. Менә бүген инде минем 3нче көнем. Булай бер дә зарланырлык түгел, әйбәт бар әле. Инде Ходай Тәгалә ахырга шулай бара күрсен. Ролем үземә ошый. Аны бит теге тискәре рольне уйнарга җиңелрәк диләр. Шим геройны уйнарганга караганда. Юк шул, бар төрле ягы. Герой әшәкене дә матур иттереп уйныйсы килә, бар ул кеше бит. Бар ул кеше. Аны да аңласыннар дип әйтәм, нәфрәт калмасын. Менә без икебез, менә ул да сугыштан качкан. Минем образ Борхан әле синеке шикелле үк уятсыз түгел. Минеке 4 айга булса да барып кайткан әле ул, барган. Шуннан барып кына җитә алмаган бугай инде. Шулай теге сугыштан качу ысулын таба инде. Авылга кайтып, менә сугыштан
качкан ике дус. Алар белән башка кеше сөйләшми, без бер-беребез аңлыйбыз. Бер-беребез белән әллә дус булмасак та аралашабыз инде. Аралашабыз. Менә шунысы да кыйммәтле. Менә бунда күпме хәзер балалар килде менә шу съемкага, менә шу төшергәндә. Алар бит шуны күрә. Аларның күңелләренә сеңеп кала. Менә алар хәзер мин шаклар катам инде. Соңгы вакытта татар теле, менә съемка вакытында урысча сөйләшеп йөри. Балалар biz әйткәчтән төрлесе бар. Татарча сөйләшәләр. Менә ул бит менә ничә алар бер 20дән артык бала иде. Алар шушы әйберне, шушы тарихны күреп киттеләр. Менә безгә инде аны матур дөрес итеп күрсәтергә кирәк. Менә шушыны эшләп чыгалсак алда бирсә. Аннары нәрсәсе кадерле, без бит инде артистлар, бу безнең һөнәр, без моңа укыган. Безнең белән бергә фильмда тагын авыл халкы да катнаша. Авыл картлары, алар менә мәсәлән җиназа укыйлар инде, соңгы юлга озату кадрларында катнашалар. Алар да менә аларны күзәтү тагын да кызык. Әйе, фильмда гади авыл кешесе дә актерлык һөнәренә җәлеп ителгән. Башлыча Теләче районы халкы. Массовкаларда алар да бик теләп катнашалар. Үзләренә бирелгән рольләрне яратып, зур җаваплылык белән башкаралар. Бер сәхнәне төшерү өчен күпме хезмәт кергәнен, актерлык хезмәтенең авырлыгын да алар үз җилкәләрендә татыйлар. Ә инде фильм тулысы белән киләсе елга тәкъдим ителәчәк дип планлаштырыла. Хәзер спорт темасына бер хәбәребез. Собадагы Аргамак картодромы кузовсыз узыш машиналары картлар ярышы өчен иң яхшы мәйданчык санала. Биредә җәй буе төрле дәрәҗәдәге картинг ярышлары булып тора. Узган шимбә, якшәмбе көннәрендә үткән узышлар турында хәзер тулырак. 18-19 май көннәрендә байлар сабасының Аргамак картодромында картинг буенча төбәк-ара ярышлар булып узды. Ярышларда барысы 118 спортчы катнашты. Карт машиналарының 5 төрле төркемендә ярыштылар. КС-2, Rotax Max, Mini, Super Mini, Rotax Max Mini. Җиңүчеләргә килгәндә Мини төркемендә Ижевскидан Радмир Матьяров, Супер Мини төркемендә Казаннан Валерий Матвеев, Rotax Max төркемендә Казаннан Әдел Муллахмәтов, КС-2 төркемендә Казаннан Марат Князевларга тиңнәр булмады. Саба егетләре Рифат Исрафилов, Ринат Галимов, Илшат Шәйхетдинов, Динар Даминовлар Восход карт машиналары узышында җиңү яуладылар. Бүләкләү тантанасын ярышлар җитәкчесе Кравченко Игорь Матвеевич үткәрде. Барлык җиңүчеләр һәм призерлар, грамоталар, кубоклар һәм акчалата бүләкләр белән бүләкләнде. Үтеп баручы атнаның мөһим яңалыклары менә шулар иде. Экраннарда күрсәтелгән сылтамалар аша безнең чыгарылышларны үзегезгә уңайлы вакытта күзәтеп бара аласыз. Алга таба эфирда реклама чыгарылышы, аның соңында җырлы бүләк тапшыруында көтеп калабыз үзегезне. Бездән аерылмагыз.